Безнең телерадиокомпания Русфонд хәйрия җәмгыяте белән бергә авыру балаларга булышу акциясын дәвам итә. Казаннан 3 айлык Тимофей Барункин да ярдәмгә мохтаҗ. Сабыйның аягын дәвалау өчен шактый акча кирәк. Без гаиләгә бергәләп ярдәм итә алабыз. Моның өчен 5542 номерына дети сүзе белән SMS хәбәр җибәрергә мөмкин. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Хәрәкәтчән, тыныч, зәңгәр күзле малай үз алдына елмая. Тимофей 3 айлык кына әле. Сабыйның тумыштан сул аягы чалыш. Башта педиатрлар, ортопедлар тикшереп караган, аякны турайту өчен физик күнегүләр дә билгеләгәннәр. Башка дәвалау алымнар да булачак. Вначале это будет гипсование ножки, длится примерно... Башта аягына гипс салачаклар, якынча 3 атна 1 ай шушы гипс аягын ныгытырга тиеш. Шуннан соң табиблар нәтиҗәсен тикшерә. Әгәр кимчелекләр бетерелмәсә, улыбызның аягына операция ясарга тиешләр. 5 яшенә җиткәнче махсус аяк киеме брейс киеп йөриячәк. Хәзер сабый авырту да уңайсызлык та сизми әле. Тик шуыша, торып йөри башлагач, авыру проблема китереп чыгарга мөмкин. У Тимофея левосторонний врожденный внутренний косолапость. Тимофейның сул аягының ішкі ягы чалыш үскән, үсә барган сайын ул катлаулана бара. Хәзерләнү дәвалары кирәк. Сөяк үсешен сәтергә аягын турайтырга мөмкин. Аяктагы шундый авыруны дәвалау технологияләре бар. Дәвалауга хәзердән үк керешергә кирәк. Пансетия усулы белән дәвалауга 123 мең сум акча таләп ителә. Без балага бергәләп ярдәм итә алабыз. 5542 номерына дети сүзен язып, SMS хәбәр җибәрү дә җитә. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулы мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Русфонд сайтларында. Ания Гыйбадуллина, Алсу Хәбибуллина, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.